بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Бөтен галәмнәрне юктан бар кылып, тәрбия кылып торучы Аллаһ Тәгаләгә иксез-чиксез мактауларыбыз, сөекле пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Дәресебезне дәвам итәбез. Бүген без сезнең белән 36 хадисны узабыз, шулаймы? Да. 36 хадис. Бу хадиснең исеме ничек дип язылган? Мөселман кардәшләренең йомышы белән йөрү дәрәҗәсе. Әйе, мөселман кардәшләрнең йомышы белән йөрү һәм үзара ярдәмләшүнең фазыйләте турында. Фазыйләт нәрсә инде ул? Достоинство, әйе бит? Монда бу хадисне әйтергә кирәк, теге үткән дәрестәге 35 хадиснең дәвамы дип әйтсәң дә була. Дәвамы дип әйтсәң дә була. Ләкин инде бөтенләй үк дәвам түгел. Әгәр дә бу шул ук эчтәлектәге хадис булса, имам Ән-Нәвәви бу хадисне аерым кертмәгән булыр иде, шулай бит? Бу 36 хадис булып килә. Димәк, хадисның исеме мөселманнарның, мөселман кешесенең икенче бер мөселманга булышуы, анарга ярдәм итүе, сүз беләнме, мал беләнме, кул белән ярдәм итүме, бик зур урын алып торганлыгын күрсәтә. Моның хакта башка хадисләр дә бар хәтта. Бик бер озын бер хадис бар аның турында. Ләкин инде без баштан бу хадисны укып тәрҗемәсен тыңлап узарбыз баштан иншалла. Ягъни ахыргы хәтлеме? Ган Әби Һурайрата радыяллаһу анһу. Бу хадисны кем риваять кыла? Әбу Һурайра риваять кыла. Ганин Нәбийе саллаллаһу алейхи ва сәлләмә кал. Аллаһ илчесеннән ди, Аллаһ илчесе болай дип әйткән. Мән нәффәсә ган муъминин курбәтән мин курабид дөнья. Әгәр дә бер кеше, әлбәттә инде бер мөселман, икенче мөселманның бер авырлыгын, мәшәкатен бетерсә, бетерергә ярдәм итсә, Нәффәсаллаһу анһу курбәтән мин кураби яумил кыямә. Ул кешенең ди Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендәге мәшәкатьләренең бер мәшәкатен җиңеләйтер ди. Аңлашыламы? Әгәр дә син хәзер бер мөселманның авырлыгын дөньяда вакытта бит инде гел җайлы майлы бармый, шулай бит? Берәр авырлыгын бетерергә, кайгысын җиңеләйтергә, мәшәкатен җиңеләйтергә ярдәм иткән булсаң, Аллаһы Тәгалә шушы ярдәм иткән кешенең кыямәт көнендә ге авырлыгын ди, авыр авырлыклар күп була, менә шушы бер авырлыгын бетерер ди. Димәк, авыр ул нәрсә? Дөньядагы авырлык ул авыр да була, җиңеләя дә, әйеме? Ә кыямәт көнендәге ул авырлык иң зур авырлык. Бу димәк, карагыз, сез монда аңлап барырга тиешле тиешле буласыз, тиешле булабыз бер нәрсәне. Әгәр дә нинди дә булса бер гамәл кыласың икән, Аллаһы Тәгалә шушының шушы әйбер белән үк җавап кайтара сиңа, бүләген бирә. Мәсәлән, әгәр дә син нәрсә ди, бер кеше дөньяда бер йорт салса, ди, бер кош оясы хәтле дигән. Кәмифхаси ката, бин пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейһи вәсәлләм, бер кош бар шундый, үзенең оясын э, нидә җирдә ясый торган. Бүдәнә, бүдәнә дип әйтелә инде ул. Э, җирдә ясый ул. Һәм шушында йомырка сала инде ул. Менә шушы кош оясы хәтле генә мәчет салса да ди, дөньяда вакытта, аның хәтле мәчет булмый бит инде шундый зур, кечкенә генә. Өлешен кертсә дигән сүз. Аллаһ Тәгалә анарга ди, җәннәттә ди, йорт салыр ди. Күрәсез, ягъни шушындый ук Аллаһ Тәгалә анарга җәзаны бирә, ягъни бүләген бирә. Син нәрсә эшләсәң, шушындый ук җавап кайтара Аллаһ Тәгалә. Ләкин инде әлбәттә, без белергә тиешлебез, Аллаһ Тәгалә ул без эшләгән кебек кенә түгел, ул инде иксез-чиксез иттереп, бик күп мәртәбәләргә арттырып бирә бит инде. Менә синең кечкенә генә, мәсәлән, салган бер шушындый йортың сәбәпле Аллаһ Тәгалә сиңа җәннәттә йорт сала. Кайсы яхшырак? Әлбәттә, җәннәттәге йорт яхшырак бит инде. Менә шуның кебек, әгәр дә бер мөселман кеше бер кешене юатса сүзе белән, Кайвакытта, җәмәгать, без онытып җибәрәбез. Мал белән генә дип уйлыйбыз, әйме, кешегә. Мал белән яки ярдәм, кул белән ярдәм итү, яки әйберен күтәрешеп бару монда, әйме? Берәр нинди нәрсә белән булышу гына түгел. Җәмәгать, без онытып җибәрәбез кайвакытта нәрсәне? Юатуны, тәмле тел хәтта күбрәк кешегә булыша. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, бер кайгысын бетерсә ди, мөселман кеше икенче кешенекен, ул кешенең Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендәге бик күп борчуларының берсен бетерер ди. Кыямәт көнендә, ахирәт көнендә. Бусы безгә иң кирәклесе. Вә мән яссара ган муъсирин, әгәр дә бер кеше авырлыкка төшкән кешегә ярдәм итсә, яссараллаһу алейһи фид-дунья вәл ахира. Ул кешегә, ул кешене ди, кешегә Аллаһ Тәгалә дөньяда да, ахирәттә дә ди җиңеләйтер ди аның эшләрен ди. Әгәр бер кешегә булышса. Әйе, мөселман кешегә булышса, монда бит инде мөселманнарның хокукы турында сүз бара. Әгәр дә бер кешенең авыр положениесе шушындый, акчалатам инде ул, әйме, ни дә булса ярдәм кирәк анарга, анарга ярдәм итсә, аның авырлыгыннан коткарса, ди, бу бурычлы кеше булырга мөмкин. Муъсир, мәсәлән, бурычын түли алмый ул кеше. Һәм шушы кешегә булышасың. Ул инде, җәмәгать, аның өчен иң зур ярдәм була, бик зур ярдәм була. Аллаһ Тәгалә аны анарга ди, җиңеләйтер, дөньяда да ди, ахирәттә дә җиңеләйтер ди. Вә мән сәтара муслимән сәтараһуллаһу фид-дунья вәл ахира. Әгәр дә бер мөселман Бер кеше икенче мөселманның гаебен яшереп калдырса, дөньяда вакытта, мәсәлән, күрде, күреп калды, очраклы рәвештә, барып тәрәзәдән карап йөрмәде, ишеген ачып карамады, нинди дә булса бер ярамаган эшне эшләгәнен күрде, әйме? Ул аны кешегә барып сөйләмәсә, яшереп калдырса, яшереп калдырса, ул кешенең Аллаһ Тәгалә үзенең гаепләрен яшерер ди, дөньяда да ди, ахирәттә дә ди. Ә без хәзер җәмәгать белсәк берәр кешенең гаебен, нишләргә ашыгабыз? Сөйләргә ашыгабыз һәм хөкем итәргә ашыгабыз. Бу җәмәгать э, бик зур гаеп инде. Кешеләрнең, мөселманнарның бик зур гаебе. Бу, әлбәттә, начарлыгы белән дан тота торган кешеләрне сөйләмәү турында сүз бармый. Әгәр дә ул бөтен кешегә инде аның гөнаһысы, аның әшәкелеге, аның алдакчы икәнлеге, сүздә тормаганлыгы, куркыныч кеше икәнлеге билгеле булса, әйме, аны инде яшереп торасы юк, ул таралган, әйме. Аны инде киресенчә, мәсәлән, әйткәнем бар, Әгәр дә бер кеше килеп сораса, менә шул кешегә шул кеше акча сораган иде, биреп торсам ярый микән, юк микән, дип әйтеп сораса, син инде нәрсә эшләргә тиеш? Син андый саранлыгы белән, Алдакчы булуы белән дан тота торган кешене инде син әйтергә тиеш, алдана күрмә, ул кешегә акчаңны бирә күрмә, ул кеше бурычын кайтармый дип әйтергә тиеш буласың инде. Ләкин әгәр дә бер кеше, бер мөселман, икенче мөселманны күреп калды икән, гаебен, адәм баласы фәрештә түгел бит инде, әйеме? Нинди булса бер гаебен күреп калды. Һәм ул аны яшерә, беркемгә дә сөйләми. Аллаһы Тәгалә анарга бүләк иттереп, аның үзенең гаебен яшерә. Үзенек, үзенекен яшерә. Дөньяда да, ахирәттә дә. Ахирәттә генә түгел, дөньяда да яшерә. Менә мәсәлән, мәет юучыларга да шул кагыла. Мәет юган вакытта төрле, э, ну, ул бит инде кием белән Юылмый бит инде, шулай бит? Мәет юа торган кешеләр төрле-төрле гаепләрне күрергә мөмкиннәр. Ә пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм аларны яшерергә кушкан. Яшерергә кушкан. Э, һәм аның инде җәмәгать Аллаһ Тәгалә каршында бик олы әҗерләре бик олы. Димәк, кешене үлгән үлгән кешенең дә гаебен яшерергә, э, исән вакытында да гаебен яшерергә тырышырга кирәк. Сәтәрәһуллаһу фи дөнья вәл ахира. Валлаһу фи гауни абди ма кана абду фи ауни ахихи. Менә бу бик мөһим бер әйбер. Э, әгәр дә ди, мөселман ди, мөселман кардәшенә ярдәм итә икән, ярдәм иткән вакытында ди, Аллаһ Тәгалә ди, ан, анарга шушы вакытта ярдәмче булыр ди. Менә син кемдер йомыш белән килде, э, нәрсәдер сорады синнән, үтенде, э, йомыш, адәм баласы бит инде дөньяда бер-берләренә мөрәҗәгать итмичә, үтенмичә, сорамыйча яши алмый бит инде, барыбер, әйме? Төрле хәлләр була. Әлбәттә, сорамаска тырышырга кирәк. Ләкин әгәр дә бер мөселман э, ярдәм итте икән бер мөселманга, үзенең кардәшенә, Аллаһ Тәгалә шул ярдәм иткән мөддәттә, шушы срок, шушы ул ярдәм белән йөргән вакытта, Аллаһ Тәгалә аның үзенә ярдәм итә ди. Менә димәк, кемгә дә булса ярдәм кирәк икән, әйме? Димәк, э, тот та ярдәм ит инде. Кем бурычлы кеше? Кемгәдер нинди матди ярдәм кирәк? Кемгәдер бәлки барып булышырга кирәктер, әйме? Менә без боларны белергә тиешлебез. Менә җәмәгать элек э, сәләфләр, элек э, кешеләр, галимнәр. Әгәр дә берәр кардәше килеп ярдәм сораса, анарга әлбәттә ярдәм иткәннәр һәм алар гафу сораганнар, ярдәм сораган кешедән тагын. Ни, нәрсә дип? Гафу ит, син ярдәм сораганчыга хәтле синең хәлеңне белә алмадым дип. Димәк, мөселман кеше ул инде ярдәм сораганчыга хәтле белешергә тиеш. Ягъни, чөнки мөселманнар алар күренми торган җеп белән бәйләнгәннәр бер-берләре арасында. Аллаһ Тәгалә нәрсә дип әйтә? Ва әлләфә бәйнә кулубихим. Аллаһ Тәгалә менә өлфәт мәхәббәт дип әйтәбез бит, әле никах вакытында инде яшьләргә телибез. Өлфәт мәхәббәт. Ульфә нәрсә дигән сүз ул? Бәйләнеш. Мөселманнарны Аллаһ Тәгалә күзгә күренми торган җепләр белән бәйләгән бер-берләре белән. Нинди җепләр инде алар? Мөселманлык иман җепләре. Аллаһ Тәгалә әйтә, "Вәләү әнфакта ма фил арды җәмиан ма әлләфтә бәйнәһум" ди. Җир йөзендәге ди, бөтен байлыкларны биреп бетереп ди, дуслаштырырга, бәйләргә теләгән теләсәң дә ди син ди, син аларны ди бергә бәйли алмаган булыр идең ди. Вәләкин Аллаһ әлләфә бәйнәһум, ләкин Аллаһ Тәгалә аларны ди нишләде? Бәйләде ди бер-берләре белән ди. Ягъни мөселманнар шушындый булырга тиеш. Мөселманнар ны пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер хадисендә әйтә. Мөселманнарның мисалы ди. Мәсәлул э, муъминина э, фи таваддихим ва тарахумихим э, ва таатуфихим бер-берләренә ди мәрхәмәтле булу, бер-берләренә йомшак мөгамәлә кылуның мисалы ди, аларның ди мисалы бер тән шикелле ди. Менә тәндә кул бар, аяк бар, күз бар, колак бар, теш бар. Әйме, мәсәлән, тешне генә алыйк. Әгәр дә авызыңда бер теш сызласа, ул икенче тешкә күчә, әйме? Ул аннары авыз эченә ала, аннары соң баш чатный башлый, әйме? Давлениең дә күтәрелә, колакларың чатный башлый. Нәкъ шуның шикелле, ди, пәйгамбәребез әйтә. Бер мөселман әгәр дә, ди, борчуга төшсә, аның өчен бөтен мөселманнар борчылырга тиеш. Менә күрәсезме, нинди булырга тиешле мөгамәлә мөселманнар арасында. Менә без мондый дәрәҗәгә ирешкәнме, юкмы, ансын инде без үзебез тикшереп карыйбыз. Мөселманнар мөселманнарга карата нинди мөгамәләдә? Авырлыкка төшкән очракта сызланамы ул, юкмы? Димәк, димәк, бу кеше, әй бит, димәк, аның белән ниндидер связьне югалткан ул кеше. Аның өчен борчылмый. Мәсәлән, бер кеше чирләп китте, әйме? Чирләп китте. Син аның өчен борчылырга тиеш. Анырга тәкъдим итәргә тиешсең бөтен ярдәмеңне. Мәсәлән, нинди дарулар бар, нинди мөмкинчелекләр бар, нинди ярдәм итә торган кешеләр бар. Син бөтен көчеңне куй, аның менә үзеңне терелтергә тырышкан кебек тырыш. Менә була бу җәмәгать мөселманның мөгамәләсе. Менә нәкъ әгәр дә тәнгә берәр чыра керде икән, ул бит инде хәзер сызлый башлый. Менә нәкъ шуның шикелле мөселман кеше мөселман кардәшенә килгән кайгыга кайгырырга тиеш, шатлыгына шатланырга тиеш алар. Менә бу бердәмлекне аңлата җәмәгать. Бу бик зур хадис. Вәмән сәләкә тарикан ялтәмису фихи гыйльмән. Әгәр дә ди бер кеше ди, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен гыйлем алырга юлга чыкса, гыйлем алырга юлга чыкса, менә сезнең шикелле, гыйлем алырга юлга чыкса, сәһһәләллаһу ләһу Бихи тарикан иләл җәннә. Аның, ди, Аллаһы Тәгалә шушы гыйлем алырга чыккан кешенең юлын, җәннәткә бара торган юлын җиңеләйтер, ди. Җәннәткә бара торган юлны җиңеләйтер. Без моннан нәрсәне аңлыйбыз? Җәннәткә бара торган юл җиңелме, юкмы? Авыр. Авыр. Әгәр дә инде җәннәткә җиңелрәк, мин бик җиңел димим, җиңелрәк керәсегез килсә, керәсебез килсә, Ул вакытта кеше гыйлем алу өчен аягы белән, димәк, чыгып китәргә тиеш. Ягъни, әгәр дә аягы белән чыгып китә алмаса инде, өендә, мәсәлән, утыра, компьютер артынамы, китап алып утырамы, ягъни онлайнмы, менә монда бит безнең шулай ук кардәшләребез карый, әйе бит. Алар да шушылай, мәсәлән, килә алмаган кешеләр, монда, әлбәттә, килсәләр хәерлерәк инде ул мондагы кешеләр. Ләкин бу шулай ук Мәсәлән, әгәр дә Инстаграмын кабызса, менә хәзер башлана дәрес, дип әйтеп, әйме, көтеп торса, һәм ул аны кабызса, бу шулай ук гыйлем алу юлына баскан була. Аңлашылдымы? Бу теге аягың белән чыгып китү генә түгел. Югыйсә, аяксыз кешегә мондый бәхет тәтемәс иде, шулай бит? Аяксыз кешеләр дә бар, аяклары йөрми торган кешеләр дә бар. Аягы йөри, йөри торып та бара алмый торган кешеләр бар. Шуның өчен, әгәр дә җәннәткә керәс, җиңелрәк керәсебез килсә, Гыйлем алу юлына басырга кирәк. Кайбер кеше Ясинны, Тәбәракны өйрәнә дә, кыска сүрәләрне өйрәнә дә, миңа нәрсә хәзер, миңа җитте бу, ди. Ашка барып, ди, мин хәзер, ди, Ясинны укысам, Тәбәракны укысам, ди, миңа шул җитте, ди. Димәк, ул нәрсә өчен гыйлем алган, алса, теге бәлеш төбе өчен генә, бәлеш ашар өчен генә гыйлем алган була бит инде, әйеме? Ләкин бу ны Аллаһ Тәгалә кабул итми. Ни өчен? Чөнки Аллаһ ризалыгы өчен алмаган ул аны. Әгәр дә ул аш, аштан ашка йөрермен, менә минем кадерем, хөрмәтем булыр дип әйтеп, гыйлем алган булса, өйрәнгән булса, Аллаһ Тәгалә бит карап тора, белеп тора, ни, нинди максат белән гыйлем алганын. Шуңа күрә гыйлем алуны, җәмәгать, туктатырга аны ярамый. Гыйлем алу ул тукталырга тиешле түгел. Димәк, моны аңладык, җәннәткә керүне җиңел әйтә ди Аллаһ Тәгалә шушы кешегә, гыйлем алу юлына баскан кешегә. Ва мәҗтәмәгә каумун фи бәйтин мин буютиллаһи ятлуна китабаллаһи ва ятадарус ва ятадарасунаху бәйнәһум илля назалат алейһимус сакина. Бу инде сезгә таныш булган хадис. Вә гашиятһумур рахма вә хаффәтһумул мәләикә вә закарахумуллаһу фимән индәһ. Аллаһ Тәгалә әгәр дә ди берәр нинди кешеләр ди, кавым, кавым, берәр нинди халык, гарәпләр димәгән, татарлар димәгән, берәр нинди халык, мөселман халкы, мөселман кешеләре, әгәр дә Аллаһ Тәгаләнең өе булган бер өйгә җыелсалар, нинди өй инде ул? Мәчет. Мәчеткә җыелсалар. Һәм икенче риваяттә килә, гомумән, мәчеткә түгел, Аллаһны искә алыр өчен, дәрес укыр өчен, гыйлем алыр өчен берәр урынга җыелсалар дип килә, берәр мәҗлес. Мәҗлес дигәч тә бит әле аңламаска мөмкиннәр. Мәҗлес, мәҗлес теге, ул нәрсә дигән сүз мәҗлес? Җыелу. Әйе, җыелыш, утырыш дигән сүз ул. Утырыш, менә шунда бер утыр, мәҗлес. А то әйтәләр, Коръән ашына бардым әле дип, әйме? Коръән ашы. Ягъни Коръән мәҗлесе дип әйтергә кирәк. Коръән мәҗлесе. Ә кайчан ул Коръән мәҗлесе була? Җәмәгать, әгәр дә шушында Коръән укылып, әйме, Коръәннән дәресләр алынса, Коръәннән дәресләр алынса. Югыйсә күпчелек мәҗлесләрдәге шикелле Коръән укылды, ашадың, эчтең, ай, бигрәк тәмле булган икән ашың, бәлешең, бигрәк уңган икәнсез дип әйтеп, садакаларны алып, җыештырып, шулай кайтып китү генә бу Коръән мәҗлесе саналмый, җәмәгать. Коръән мәҗлесе булсын өчен Коръәннең мәгънәләре турында сөйләшеп, шушыларны аңларга тырышып, дәрес алырга кирәк. Нәкъ шуның турында әйтә дә монда Аллаһ Тәгалә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Җыелсалар ди, нәрсә эшләсәләр ди? Ятлуна китабуллаһ, Аллаһ Тәгаләнең китабын укысалар. Аллаһ Тәгаләнең китабын укысалар. Коръәнне укысалар ди. Вә ятадару вә ятадарасунаху бәйнәһум. Һәм үзара дәрес бирешсәләр, дәрес алсалар, шушы, күрәсез, укысалар гына дими, бер-берләренә дәрес бирсәләр ди. Сезнең иң хәерлегез кем дигән пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Сезнең иң хәерлегез ди, менә беләсебез килә бит инде кемнең иң хәерле булганлыгын. Иң хәерлегез шул, Коръәнне укырга өйрәнә ди, Коръән белән яши, гамәл кыла, Хәреф өйрәтүче генә түгел, һәм шушыны, ди, башкаларга өйрәткән кеше, ди, иң хәерлегез, ди, сезнең арагыздан, ди. Коръәнне укырга өйрәнеп, шуның белән гамәл кылырга өндәгән, өйрәткән кеше. Югыйсә, тагын дөрес аңламыйлар. Укырга өйрәндең дә, аннары аны икенче кешегә өйрәттең. Ә ул аның мәгънәсен дә аңламый, белми дә. Ягъни, Коръәнне укып Аңнарга кирәк, аңнарга. Бу обязательно, аңнарга кирәк. Чөнки ул Аллаһының сүзе бит. Менә мәсәлән, әгәр дә бер кешегә килде хат, мәсәлән, хат килде. Каяндыр чит чит илдән. Конвертка салынган. Сиңа фәлән-фәлән туганыңнан хат килде дип әйттеләр. Син аны аласың да ул хатны алып полкага куясыңмы? Тизрәк син ачып, аны укырга тырышасың. Әгәр дә ул хәзер инде синең сиңа килгән хат чит телдә булса, мәсәлән, инглиз телендә булса, нишлисең? Переводчик чабасың. Переводчик эзләп чабасың хәзер син. Чөнки теге туганыңнан сиңа хат килгән. Нишләп соң син, җәмәгать, әллә каян туганыңнан килгән, анда, мәсәлән, инде ул бик еракка киткән була, ул анда инглиз телендә генә сөйләшә һәм инде синең теге туган телеңне дә онытып бетергән дип әйтик инде. Сиңа инглиз телендә җибәргән, ләкин бит сиңа җибәргән бит ул хат. Сиңа ул кызык булырга тиеш. Һәм син аны аласың да алып куясың. Дөрес буламы? Юк, переводчик эзләп чабабыз без хәзер. Переводчик алып килеп, аны укытачакбыз, мәгънәсенә төшенергә тырышачакбыз һәм җавап та бирәчәкбез аннан соң. Менә җәмәгать, күп кешеләрнең өйләрендә Коръән китабы ята, гарәп телендә бит ул. Аллаһ Тәгалә әйтә, аны аңлагыз, ди. Әфәлә йәтәдәббәрунәл Коръән, ди. Ләгалләһум йәтәфәккәрун, ди. Алар тирән фикерләп карамаслар микән? Уйлап карамаслар микән, ди. Ләгалләкум тәгъкыйлун, ди. Бәлки акылларыгызны эшләтеп карарсыз, ди. Аңнагыз, ди, укыгыз, ди, шушыны, ди. Аллаһ Тәгалә үзенең сүзен аңларга куша. Менә шуның өчен Коръән мәҗлесләрендә укыганнарыбызның мәгънәсе сөйләнеп, шуның белән гамәл кылу, шуның белән яшәү максат булырга тиеш. Менә бу вакытта җәмәгать ул Коръән мәҗлесе була. Ә югыйсә, ул аш мәҗлесенә генә әйләнеп кала, җәмәгать. Аңлыйсыздыр инде, әйме? Да. Димәк, әгәр дә алар җыелышып Коръән укысалар, вәгазь сөйләсәләр, аңларга тырышсалар, шушыны нәрсә була шушы вакытта? Илля нәзәләт галәйһимус сәкинә. Менә безгә Аллаһ Тәгалә шушы вакытта бүләк бирә башлый. Бу хәдистә Аллаһ Тәгалә шушы кешеләргә дүрт төрле бүләк бирә. Сез аны инде ишеткәнегез дә бар. Беренче бүләк ул җәмәгать күңелнең тынычлыгы. Әс-сәкинә дип атала. Бик зур Аллаһ Тәгаләнең зур нигъмәте. Тынычлык, күңел тынычлыгы, җан тынычлыгы. Әгәр дә җәмәгать кешенең җаны тыныч булмаса, аны әйтәләр депрессия дип хәзер, әйеме? Депрессия. Менә кешенең бөтен нәрсәсе бар. Ятып йокларга урыны бар, йомшак. Акчасы бар, тәмле ризыклары бар. Ну менә машинасы бар яхшы, әй бит. Машинасын кертеп куярга гаражы да бар, әйме? Әле үзеннән-үзе ачыла кайберләренең гаражлары да, автомат кына басып. Бөтен нәрсә җайлы. Хатыны да исән, балалары да сау-сәламәт, әллә инде югары уку йортларында да укыйлар. Әллә нинди миллионерлар бар, ләкин күңелләре тыныч түгел. Менә бәхетне тоя алмый ул кеше. Бәхетне тоя алмый. Юк бәхет. Менә нәкъ син теләгән әйберне Аллаһы Тәгалә күңелнең тынычлыгын бирә икән шушы мәҗлесләрдә, шушы гыйлем алу мәҗлесләрендә катнашкан кешеләргә генә. Аңлашыламы? Ә менә кем акыллы, кайсы акыллы булган кеше шунардан баш тартсын инде, әйме? Аллаһ Тәгалә вәгъдә бирде. Илля нәзәләт галәйһимус сәкинә. Аларга һичшиксез, ди Аллаһ Тәгалә, сәкинәне иңдерер, ди. Күктән, янә яңгыр яуган сыман, менә яңгыр ява да җиргә, җир терелә, парлар күтәрелә шундый, җир өсте яшелләнеп китә, җир шифаланып китә, шулай бит? Нәкъ Аллаһ Тәгаләнең сәкинәсе төшсә, тынычлык төшсә, кешенең калебенә төшә ул, Кешенең әгәр дә үзәгенә, калебенә төшсә, аның бөтен тәне рәхәтләнәчәк. Бу зур бер нигъмәт. Илля нәзәләт алейһимус сәкинә. Бу беренче бүләк. Спокойствие беренче. Умиротворение урысча әйткәндә. Кеше рәхәтләнә. Менә кешенең Теге байныкы шикелле булмаска да мөмкин, бөтен менә бая санап киткән условияләр, бөтен байлык булмаска мөмкин, ләкин кешенең күңеле тыныч була. Шундый рәхәт. Ә теге бай тынычлап яши алмый. Андыйлар бик күп. Андыйлар бик күп. Җәмәгать менә бер бер видео гына караган идем. Э, бер миллионер, э, миллиардер, миллиардер бәхетле буласы килгән бик. Миллиардер бит инде, миллиардер бәхетле булырга тиеш кебек бит инде ул. Ләкин инде мин бәхет таба алмадым ди. Бәхет таба алмадым. Яхшы машина да алып карыйм ди. Кешедә булмаган әйберләрне дә алып карыйм ди. Бөтен әйбер миндә бар хәзер ди. Күңел тынычлыгы юк ди. Рәхәтлек таба алмыйм ди. Шуннан соң кешеләр әйтәләр, әйдә благотворительность белән шөгыльләник әле. Ягъни изгелек. Менә мәсәлән, сугыш булган җирләрдә ятим балалар бар, анда инвалид балалар бар. Әйдәгез әле җыелыш, менә барыйк та, үз кулыбыз белән тапшырабыз только. Кешегә биреп җибәрмибез акча. Болар китәләр Босниягә, анда бит инде сугыш булды, бомбежка булды бит инде анда. Анда авыру балалар, анда аяксыз, кулсыз. Коляскалар алып барганнар. Коляскалар. Һәм ди бу кеше сөйли, бу кеше сөйли. Миңа ди, э, бер ди, бер балага ди, шушы колясканы бирдем ди. Бала ди, минем ди аягымны кочаклады ди шулай иттереп. Аягымны кочаклады да җибәрмим ди. Җибәрми ди. Бу шатланган инде шул бала инде. Шул коляска өчен инде. Һәм бу бала белән ха сөйләшә икән. Үз кулы белән тапшырды бит инде бу. Теге бала әйткән монарга. Абз, э, абый дип әйтә ди инде. Абый. Переводчик белән сөйләшәләр инде. Абый, мин сезнең йөзегезне исемдә калдырыйм әле. Кыямәт көнендә, кыямәт көнендә мин Аллаһ Тәгалә каршысында Әйтер идем, менә бу кеше миңа ярдәм итте дип әйтеп ди. Дип әйткән бала, беләсезме? Менә бу елый-елый сөйли, менә күзгә дә яшьләр килә инде, әйме? Менә шушы вакытта ди Аллаһ Тәгалә ди күңелемә ди кертте ди тынычлыкны ди. Шушында ди минем ди рәхәтләнеп киткәнемне белсәгез ди, нинди рәхәтлек тойганымны ди, сез аны тоймыйсыз ди бер вакытта да ди. Бу бит инде җәмәгать нәрсә? Бу Коръән белән гамәл кылу бит инде. Коръән белән гамәл кылу. Бу димәк, хәзер син Коръән дә бит Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ярдәм итегез ди, мохтаҗларга ярдәм итегез ди. Э, күңелегезнең йомшак булуын теләсәгез ди, э, хаҗәтләрегезнең үтәлүен теләсәгез ди, ятим балаларның башларыннан сыйпагыз ди. Димәк, хәзер син Коръән мәҗлесендә алган вәгазьләреңне, э, димәк, әгәр дә син тормышта куллана башласаң, тормышта куллансаң, әйме, шул вакытта Аллаһ Тәгалә сиңа тынычлык бирә. Бу шунда теге җыелыштың да, утырып тыңладың да, кайтып киттең дә, тагын үзеңчә яшисең түгел. Анда тынычлык килми. Тынычлык килә Аллаһ кушканча яшәгән вакытта. Менә бу э, бик зур гыйбрәт, бу әле мин моны э, хәзер генә исемә төшердем. Бу вакыйганы ул булган хәл җәмәгать. Менә чыннан да э, бик үзәкләргә үтә торган әйбер. Менә әллә ни ул ул бит инде миллиардерга ул колясканы бүләк итү, ул нәрсә инде анарга бер ничә бер 100 доллар тора торгандыр инде ул аның өчен. Әйме. Ләкин ул анарга чүп инде. Ләкин менә шушының белә ди минем күңелем тынычланды ди. Күңелемә ди Аллаһ Тәгалә рәхәтлек бирде ди. Шушы балаларны сөендергән өчен ди. Э, димәк, Аллаһ Тәгалә бирә торган э, бик зур бүләк, ул аны сатып алып булмый. Супермаркетларда, базарларда, Европа базарларында аны сатып алып булмый. Бер нәрсәгә дә аны Аллаһ Тәгалә сиңа бүләк иттереп бирә. Бу зур нигъмәт. Ничек дип атала инде гарәпчә? Сәкинә, әй бит. Сәкинә. Андый исемнәр дә бар. Ва гашиятһумур рахма. Һәм ди аларны ди каплап алыр ди рәхмәт. Менә Аллаһның рәхмәте яусын дип әйтәбез. Әгәр дә безгә Аллаһның рәхмәте булсын дисәк, безгә Аллаһның рәхмәте кая иңә нәкъ менә шушы мәҗлесләрдә. Бу икенче бүләк. Шушы мәҗлесләрдә, шушы гыйлем алу мәҗлесләрендә. Бәлки анда бәлеш тә булмас, аш та булмас. Бәлки сиңа анда чәй дә эчермәсләр, әй бит. Ләкин мәҗлес Коръән мәҗлесе булган очракта, менә шушы вакытта сиңа Аллаһ Тәгалә тынычлыкны бирә, икенче бүләк иттереп, үзенең рәхмәте белән бирә генә түгел, каплап ала, ди. Ул кешеләрне Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәте белән каплап ала. Гашият вә гашиятһумур рахмә. Әгәр кемгә дә булса Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте кирәк булса, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте аны юрган белән япкан кебек япсын дисә, ул кеше шушы гыйлем алу мәҗлесләренә килергә тиеш. Нинди максат белән? Э, гамәл кылу, кылырга дигән максат белән. Өченче бүләк, ва хаффәтһумул мәләикә. Аларны ди рәхмәт фәрештәләре, э, әлбәттә инде бу шушы фәрештәләр киләләр шушы мәҗлескә һәм канатлары белән каплыйлар икән. Канатлары белән каплыйлар. Ә фәрештәләр килгән җирдә нәрсә була? Бәрәкәт була. Фәрештәләр булган җирдә бәрәкәт була. Димәк, синең тормышың бәрәкәтле булып китә. Бөтен ризыгың, бөтен сулаган сулышларыңа хәтле, күз күрүең, ишетүең, тыңлавың, йөрү, кулларың, аякларың, бөтенесенә дә Аллаһы Тәгалә бәрәкәт бирә. Фәрештәләр булган җирдә бәрәкәт була. Һәм дүртенче бүләк, нәрсә анысы? Вә зәкәрәһумуллаһу фимән индәһу. Ул ди, Аллаһ Тәгалә шул кешеләрне ди, шул кешеләрне үзенең янындагы фәрештәләргә искә төшерә. Менә шушы мәҗлескә, шушы дәрескә Коръән укырга, хәдисләр тыңларга, пәйгамбәребезнең сүзләрен тыңларга, гыйлем алырга җыелган кешеләр, беләсезме, алар менә шушы кешеләр, шушы кешеләр, шушы кешеләр дип әйтеп, Аллаһы Тәгалә үзенең янындагы фәрештәләргә әйтә менә шушылай, менә шушындый кешеләр килде дип. Бу нәрсә, бу дәрәҗәме бу? Бу бик зур дәрәҗә. Бу Аллаһ Тәгаләнең бик, бик зур рәхмәте. Бу бик зур рәхмәт. Аллаһ Тәгалә әйтә, әгәр дә кеше, бәндәм, ди, мине, ди, үзеннән, үзенең эченнән искә алса, скрыто гына, үзенең эченнән генә искә алса, беркем дә белми, мин аны, ди, үзем искә алырмын, ди. Кайсы яхшырак? Аллаһ Тәгаләне искә алуы, шулай бит? Безне Аллаһ Тәгалә искә ала. Әгәр дә ул мине, ди, искә алса, кешеләр арасында, ди, кешеләр арасында, башкалар арасында, мин аны, ди, кемнәр арасында искә ала, ди, мин шушылардан хәерлерәк булган затлар янында искә алырмын аны, ди, фәрештәләр янында. Бу нигъмәтләрдән без мәхрүм калырга тиешле түгел, җәмәгать. Һәм бу хадиснең ахыры: "Ва ман баттаа бихи амалуху лам юсри бихи насабуху". Әгәр дә бер кешенең ди гамәле ди әкертен булса ди, бер кешенең гамәле әкертен булса, ягъни әкертен булса ничек була инде ул? Ягъни гамәлне кылмаса, яки аннарыга калдырса, картайгач укырмын әле дип әйтсә, өлгермен әле дип әйтсә, әле мин яшь дип әйтсә, әле вакыт бар бит дип әйтсә, гамәленә, димәк, әгәр дә задерживать итсә аның гамәле ди, бу кешене ди, задержка булса, баттаа бихи амәлүһу, яки ихлас гамәл кылмаса, нәрсә ди? Ләм юсри бихи нәсәбүһу. Аны, аның нәсәбе, нәсәбе ашыктыра алмас ди. Нәсәп нәрсә ул, җәмәгать? Нәсәп. Нәсәп ул кешенең әбиләре, бабалары, ягъни үзенә хәтле яшәгән кешеләр. Нәсел. Родословный. Нәсел түгел. Нәсел ул синнән соң килә торган нәсел. Менә безнең балаларыбыз нәсел. Безнең нәселебез. Ә нәсәбебез, нәсәп, ул безгә хәтле булганнар. Безнең әти-әниләребез, аларның әти-әниләре, әбиләре, бабайлары, ул нәсәп. Менә җәмәгать, нәрсә дип аңларга кирәк? Әгәр дә кешенең гамәле булмаса яки бик аз булса, ул кешенең ди, ул кешенең нәсәбе, әбиләре, бабайлары, ала аны коткара алмас ди. Аңлашылдымы? Менә хәзер әгәр дә берәрсен мәчеткә чакырсаң, дингә өндәсәң, гамәлгә, намазга, гыйлем алырга чакырсаң, әй, минем бабам мулла булган ди. Минем әбием абыстай булган, ди. Ул иске китаплар укыган, ди. Ул гарәпчә укый белгән, ди. Ул Коръәнне яттан белгән, ди. Ну и что? Бу кеше җәмәгать мактана, мактана. Үзе эшләмәгән эшләр белән мактана. Ә пәйгамбәребез әйтә, аның нәсәбе, ди, аның нәсәбе, аның гамәле булмаса, ди, ярдәм итә алмый, ди, анарга, ди. Әгәр дә, димәк, димәк, бер кешенең гамәле булмаса, яки гамәлне ихласлы кылмаса, Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен кылмаса, бу э, кеше үзенең бабалары белән мактанып анда, минем әбием шундый булган, бабам шундый булган. Син беләсеңме соң, минем әбием анда э, ни, мәдрәсәдә укыган, минем бабам менә шундый мәдрәсәдә укыган булган. Үзеннән инде аракы исе килә, үзе тәмәке тарта, э, мактана инде менә шундый әбиләре, бабайлары белән. Ну, дөрес, ул шулай булган, каршы килеп булмый. Ләкин бу буш хыял, ягъни э, ул кешене коткара алмый торган әйбер. Әгәр дә бер кешенең гамәле булмаса ди, гамәленә э, гамәленә кимчелек китерсә ди, бу кешенең ди, аның нәсәбе коткармас ди ул кешене ди. Родословный. Родословные аның яхшы булганга күрә генә, ниндидер бер зур кешеләр булганга күрә, алар аны коткармас. Чөнки нәрсә? Кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә әйтә, Яумә яфиррул мәръу мин ахихи ва уммихи ва абихи ва сахибатихи ва баних. Кыямәт көнендә ди кеше үзенең кардәше яныннан качар ди. Үзенең бер туганы яныннан качар. Ни өчен кача? Чөнки тегесе анардан я нәрсә дә булса сорый, э, я бәхиллек сорый, сорарга мөмкин, әй бит. Яки изгелеген сорарга мөмкин, әз генә бир әле дип әйме. Ә анда дефицит. Бер нәрсәне дә бирәсе килми. Шуның өчен кардәш яныннан да кача. Ва уммихи ва әбихи. Үзенең әтисе яныннан, әнисе яныннан кача икән. Әтисе, әнисе яныннан. Никадәрле якын кешең бит ул синең. Ә ул кача аннан. Бернинди туганлык ниләре юк, кеше үзе турында гына кайгырта. Кая анда җәмәгать, анда кыямәт көнендә хәтта пәйгамбәрләр куркып тора. Пәйгамбәрләр куркып тора. Пәйгамбәрләр куркып тора. Үзләренең дөньялыкта эшләгән шундый кимчелекләрен искә алып, гөнаһ дип тә әйтеп булмый хәтта, кимчелекләрен искә алып, куркып торалар кыямәт көнендә Аллаһ Тәгаләдән. Шуңа күрә сине, димәк, коткара торган гамәлең булырга тиешле. Ә монда, димәк, без шушы хадиснең башында нәрсәне аңладык? Без мөселманнарга карата ярдәм итү белән, ярдәм кулы сузу аркасында кемнеңдер бурычын каплау, мәсәлән, бурыч турында, әйме? Бурычка биреп тору бит инде садака, әй бит. Бурычка биреп тору садака. Менә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бер хадистә әйтә. Бу хадис сахих сахих булган хадис, сахих Бухари, Бухарида килә. Мин аның эчтәлеген генә әйтеп узам. Бер кеше ди, кыямәт көнендә бер кешене китерәләр, бернинди яхшылык та эшләмәгән. Бер кешене китерәләр Аллаһ Тәгалә каршысына. Бер яхшылык та эшләмәгән. Ва кана юдайину нас. Кешеләргә бурычка биреп торган акча. Ләкин бу җәмәгать мөселман. Мөселман бу. Кәфер түгел инде. Мөселман. Ләкин була бит инде шундый, менә яхшылык эшләмәгән, бер дә яхшылыгы юк. Ләкин Алла бер Аллаһка гына гыйбадәт кылган үзе. Ширк кылмаган, многобожник булмаган. Кешеләргә бурычка биреп тора торган булган. Әйе, бу яхшылык инде үзе, әйме. Фаякулу ли расулихи. Һәм ди үзенең илчесенә, теге кешеләргә бурычка биргән, бурычка алырга, бурычны кайтарырга вакыт җиткәч инде үзенең вәкилен, представителен җибәрә бурычны алырга инде. Бурычка алган кешеләрдән. Аңлашыламы? Нәрсә дип әйткән? Ул җибәргән малайга инде, шул хезмәтчесенә. Хуз ма тәяссара. Бурычны алган вакытыңда күпме булдыра ала кайтарырга, шуның хәтле генә ал дип әйтә торган булган. Ватрук ма ма тәассара. Авыр түләргә авыр булган очракта аны калдыр, үзенә калдыр дип әйтә торган булган. Ләгаллаллаһа ләгаллаллаһа ятәҗавазу анна бәлки кыямәт көнендә дигән, бәлки кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә безне шуның өчен гафу итәр. Дип әйткән бу кеше. Ягъни бурычлы кеше янына бара да, тегенең бурычка бурычын әле кайтарырга мөмкинчелеге булмый. Ул аны яки гафу итә бөтенләй бурычны, бурычны кайтарма, ярар, мин сине гафу итәм, бәхиллим дип әйтә. Яки яңадан отсрочка бирә. Яки яртысын, яки бөтенләй яртысын гафу итә, яки яртысын кире кайтарып ала, әйме? Шуннан соң нәрсә ди? Аллаһ Тәгалә кыямәт көнендә әйтә бу кешегә. Шушы гафу итүең өчен ди, шушы бурычка алган кешеләрнең бурычларын гафу иткәнең өчен яки җиңеләйткәнең өчен аларга мин синең хәлеңне бүген җиңеләйтәм дип әйтә һәм җәннәтле итә ди шушы кешене. Менә күрәсезме, әгәр дә синең гамәлең Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен булса, Ихласлы булса, бу кеше, димәк, җәннәткә лаеклы була икән. Шуның өчен Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм шушы хадисне китерә. Әгәр дә Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешергә телибез икән, без бусы бик кечкенә әйбер бит инде дип карарга тиешле түгелбез. Зур булсын, кечкенә булсын, Аллаһ Тәгалә каршында кечкенәсе зурысы юк. Нәрсә бар? Ихласлык бар. Ихласлы кулган, кулдан килгәнне эшләргә кирәк, дөрес, әйе. Шуның өчен менә бу хәдистә инде без уздык нәрсәне? Мөселман кешеләргә карата нинди мөгамәлә күрсәтергә, борчуларын, мәшәкатьләрен бетерү өчен тырышырга, мөмкинчелегебез булса, бурычын бурычын гафу итәргә яки яртысын, мәсәлән, яртысын гафу итәм, яртысын түләрсең дип әйтәсең. Яки анарга тагын бирәсең вакыт, ярар, вакытың булганда бирерсең дип әйтәсең. Яки иң яхшысы нәрсә инде? Иң яхшысы бөтенләй, әгәр дә мөмкинчелегең булса, бу мәҗбүри түгел, мөмкинчелегең булса, мин сине гафу итәм дип әйтәсең. Менә бу кеше хәзер мөселман кешенең хәлен җиңеләйтте. Җиңел, җиңеләйттең икән, Аллаһ Тәгалә синең хәлеңне үзеңне җиңеләйтә кыямәт көнендә, дөньяда да һәм ахирәттә дә. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә менә шулай әгәр дә эшләсәк инде, шушындый гамәлләребез ихласлы булса, Аллаһ Тәгалә безгә дөньяда тынычлыкны бирәчәк, үзенең рәхмәтен насыйп итәчәк, фәрештәләрнең канаты астында булып, бәрәкәтле тормышта яшәвебезне тәэмин итәчәк һәм Аллаһ Тәгалә үзе безне искә алачак үзенең фәрештәләре янында һәм Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да инде шушы иң мөһиме шушы сөйләгән вәгазьләр белән дәресләр белән вәгазьләнеп гамәл кылып яшәргә бер-беребезгә ярдәмче булырга ярдәмләшеп яшәргә Аллаһ Раббыбыз насыйп итсә иде. Шуның белән инде бу хадисне тәмамлыйбыз. Ләкин бу тәмамлыйбыз дигән сүз инде без моны бөтенләй үтеп бетердек, аңлап бетердек һәм бөтенесен дә аңладык дигән сүз дә түгел әле. Аны минем монда тагын әле хадисләр тагын бар иде. Инде аларны инде иншаллаһ киләсе дәресләрдә укып, кулланып дәвам итәрбез. Барыгызга да Аллаһның рәхмәте булсын. Аллаһ Тәгалә киләсе дәресләрдә очрашырга насыйп итсен барыбызга да. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.